Тапшыруның алдагы кытлау сәламен без Пенза өлкәсе Олы Труев авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Абдрахимов Ильяс Ибрahim улы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Халимә Харисовна, кызы Галия, кияве Динар, оныгы Рахим, уллары Илнур һәм Илдар, кодагылары Хамза һәм Разия, уллары Рафик белән котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Ир-ат. Бу бөек исемне әлбәттә бик сирәк кешеләр генә лаеклы килеш күтәреп чыга ала бу тормышта. Ир-ат димәк ул көчле. Ир-ат димәк ул ышанычлы булырга тиеш. Минем яраткан тормыш иптәшем шундыйларның берсе булып чыкты. Бүген аның юбилее хөрмәтенә мин иң беренчедән кайнана-кайнатама, аларның тәрбияле лачыннары өчен дуга кылып рәхмәт укыр идем. Бик сабыр, акыллы, үз тормышын үзе әйдәп баручы, минем таянычым, туганнарының горурлыгы, балаларының үрнәге, дус туганнарына ышанычлы, якын кардәштә була ала ул. Мин синең яныңда үз-үземне бәхетле итеп хис итәм, ә бу исә һәр хатын-кызның хыялы. Ниләр генә булмасын, арабызда нинди генә мөнәсәбәтләр булмасын, ул гомере буе мине аңлый алган иң беренчедән якын дустым, яраткан кешем булды. Мин аңа мең рәхмәтле, чөнки гомеремне бизәп балаларыбыз өчен ул әти дә була алды. Ул һәр вакыт безнең нык терәк, нык таяныч. Без аны ихластан сөеп, хөрмәтләп яшибез. Кадерлем, рөхсәт ит юбилеең белән котлап, иң мөһиме нык исәнлек теләргә. Исәнлегең булса, барысы да булыр Алла бирсә. Бәхетең мул булсын. Бел, сине һәр вакытта яратып, хөрмәт иткән кешеләрең без ул. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Әй сөеклем, бердән-берем, ул бит синең туган көн. Көннәремә нур өстәүчем син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Сөям сине, әле ярый син дөньяда бар җаным. Ильяс дигән исемеңнән ишеткәч уйный каным. Син минем бәхет чәчәгем, син кыю бөркеткәем, син миңа күктән язылган иң олы бәхеткәем. Яраткан әткәебез, кадерле бабакаем, кабат матур көз айлары белән синең туган көнең җитте. Башлап сиңа әти булганың өчен, безнең балачакны матур әкияттә итеп, олы тормышка аяк бастырырга ярдәм иткәнең өчен рәхмәт җиткерәсебез килә. Без күпме генә зурлар булып, инде үз гаиләләребез булса да, авыр чакта һаман синең киңәшләреңне көтәбез. Барысы өчен мең рәхмәт сиңа. Кайткан сайын безнең күңелләр сезне күреп шатлана, чөнки сез элеккегедәй бер-берегезне яратып, күзгә-күз карашып, безне шатландырып бик матур гомер итәсез. Бу алга таба да шулай булсын иде. Белегез, без дә сезне яратабыз һәм хөрмәтлибез. Сезгә язмыш бүләк иткән икән, бергә гомер итәргә. Сикәлтәле тормыш сукмакларын җитәкләшеп бергә үтәргә. Җил давылдан саклап кына үстердегез безне сез. Шуңа да сез безнең өчен алтынга тиң кешесез. Бәйрәмегез белән котлап, әткәй-әнкәй сезгә дәшәбез. Һәр чак шулай безгә үрнәк булып, пар канатлар булып яшәгез. Хөрмәтле Ильяс Ибрагимович, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Әткәй, синең туган көнең, бүген синең гомер бәйрәмең. Кабул итеп, алчы чын күңелдән, якты хисләремнең бәйләмен. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен. Котлы булсын әткәй туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Гомерләрең кадер хөрмәтләргә, бәхет шатлыкларга күмелсен.
hürmetli bulsun, izgilikte bulsun köngülün. Dostlarının jancılısın tuyup, uçsun etkesinin her günün. Kutlu bulsun etkey tuğan günün, yollarına güller sibilsin. Ömürlerin kadir hürmetlerge, bəxet şatlıklarga kömelsin. Ferişteler kunsun inlerine, ak nurlarga yaşa kıyınıp. Sin şanış direk bizge etkey, biz yaşaybiz sina sıyınıp. Kutlu bulsun etkey tuğan günün, yollarına güller sibilsin. Ömürlerin kadir hürmetlerge, bəxet şatlıklarga kömelsin. Kutlu bulsun etkey tuğan günün, yollarına güller sibilsin. Ömürlerin kadir hürmetlerge, bəxet şatlıklarga kömelsin. Ömürlerin kadir hürmetlerge, bəxet şatlıklarga kömelsin. Bəxet şatlıklarga kömelsin. Şirattагы кытлау сәләме Кабат Абдрахимов Ильяс Ибрахим улы хөрмәтенә яңгырый. Бу юлы өлкән апагыз Хабибуллиннар гаиләсе, Касим абый һәм Наилә апа, уллары Хусейн җылы теләкләрен юллыйлар. Менә ничек гомер сулары ага икән. Көннәр узып сизелмәде, 60 яше килеп җитүе дә. Безнең өчен ул һаман да яшь, энергиясе ташып торган кеше сыман тоела. Ни кадәр генә үзенә авыр булса да, якыннарының кайгы хәсрәтләре булса, энем беренчедән булып ярдәмгә килеп җитә. Шуның өчен беренчедән рәхмәт аңа. Ярдәмчеллегең сиңа меңләтә әҗер саваплар белән кире кайтсын. Без синең белән горурланып яшибез һәм улы сөю белән яратабыз. Кадерле энем, абыебыз, ихлас күңелдән сине юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Алар иксез-шиксез. Синең кебек сабыр, михрибанлы, саф күңелле туганнар бик сирәктер. Син безнең таянышта, ышанышта, саклаучыбыз да, яклаучыбыз да. Мең рәхмәтләр укып, озын гомер телибез. Киләчәктә бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә насыйп булсын. Әле тагын бик күп еллар нык типсен синең йөрәк. Син минем бердән беребез, син безгә бик кирәк. Җан тартмаса кан тарта дип, юкка гына әйтмиләр. Авыр чакта туган килә, ятлар ярдәм итмиләр. Туганнарсыз яшәп булмый, һәр вакыт туган кирәк. Эшеңдә дә, ашыңда да туганың килә теләп. Дустыңа бай дуслар кирәк, бай дусты була терәк. Туганга бер җылы сүз, ачык йөз бары кирәк. Бер карында яралганбыз, бер уяда үскәнбез. Җаныбыз бер, каныбыз бер, төскә генә башка без. Туганнарның кадерен белеп, ярдәмләшеп яшибез. Хөрмәтле Ильяс Ибрагимович, бер туганнар бу дөньяда булуы олы бәхет. Без сезгә киләчәктә дә бер-берегезгә кирәк һәм терәк булып яшәргә теләп калабыз. Алдагы җырны музыкаль бүләк буларак кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Кешендә туганым, йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын үй түрем, шаулап үссен чәчкәгеләр, ямьләндереп гомерең. Туганым, йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын үй түрем, шаулап
күркәм икән, шын йөрәктән изге итеп, теләкләр теләп үтәм. Туганым, йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын өй түрең, шаулап үссен чәчкәгеләр, ямьләндереп гомерең. Язылганмы язмышларга, без барыбер күрешәк. Үткәннәр үткәндә калсын, якты булсын киләчәк. Туганым, йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын өй түрең, шаулап үссен чәчкәгеләр, ямьләндереп гомерең. Туганым, йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын өй түрең, шаулап үссен чәчкәгеләр, ямьләндереп гомерең. Шаулап үссен чәчкәгеләр, ямьләндереп гомерең. Туганым, йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын өй түрең, шаулап үссен чәчкәгеләр.